Исәнмесез, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз. Сезгә хәерле сәгатьләр теләп, чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге беренче котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Дилбәр Зөфәр кызы Гәрәевага багышлана. Исәмәт авылында урнашкан балалар һәм яшь үсмерләр социаль приют бүлекчәсе хезмәткәрләре үзләренең хезмәттәше Дилбәр Зөфәр кызы Гәрәеваны 50 яшьлек күркәм, алтын юбилей уңайыннан ихлас күңелдән котлыйлар. Дилбәр Зөфәр кызы Гәрәева 1972 елның 21 февралендә ямьле табигатьле Исәмәт авылында туган. 1979 елда Исәмәт урта мәктәбенә укырга керә. Мәктәпне тик яхшы билгеләренә генә тәмамлый, тырышып укый, әнисенең зур ярдәмчесе булып үсә. Гаиләдә Дилбәр 3 кыз арасында иң зурысы булып, күп эшләр башкарырга туры килә аңа. Үсеп җиткәч, яшь, матур, шибәр кызга Җәйләү авылы егете Ринат Мирхан улы гашыйк була. Яшь парлар гаилә корып җибәрәләр. Мәхәббәт җимешләре булып, 2 кызлары дөньяга килә. Кызлары Гүзәл белән Гөлнур әниләренә охшап уңган, тырыш булып үсәләр. 2 кызна да югары белем алырга ярдәм итәләр алар тормыш иптәше белән. Зур кызлары Гүзәл Санкт-Петербургның экономика институтында белем алып, хәзер Казан шәһәрендә яши. Төзелеш компаниясында экономист булып эшли. 1 кыз үстерә. Кече кызлары Гөлнур Яр-Чаллының дәүләт университетын тәмамлап, Акибанкта өлкән экономист вазифасын башкара. Кызгачка каршы 30 ел бергә гомер иткәннән соң тормыш иптәше Ринат бу якты дөньялардан китеп мәрхүм була. Урыннары җимахта булсын инде. Дилбәр Зөфәр кызына тормыш дилбәгәсен ялгызы гына тартырга туры килә. Ләкин көчле рухлы хезмәттәшебез авырлыкларга бирешми, киресенчә җиң сызганып дөнья көтә. Күп итеп кошкырт асрый, бакчалары да гөрләп тора. Төрлесеннән яшелчә җимеш үстереп, төрле салатлар, вареньялар ясап, безне сыйлап тора. Хезмәттәшебезнең йорт җиһазлары да күпләрне сокландырырлык итеп балкып тора. Җәй айларында чәчкеләргә күмелеп, нур чәчеп тора. Күршеләре белән дә бик тату яши ул, аны барсы да яраталар. Коллективта да Дилбәрне барыбыз да яратабыз, ихтирам итәбез. Аның тырыш эшчәнлеге мактау грамоталары белән дә бүләкләнде. 2 кызна да кулыннан килгәнчә ярдәм итеп тора ул. Анага Ириданың яраткан дәү әнисе дә ул. Балаларын тәмле ризыклар пешереп, сагынып көтеп ала. Кызлары да әниләренә ярдәм итеп торалар, сагынып, бик еш кайтып йөриләр. Дилбәр Зөфәр кызына күп төрле тармакларда эшләргә туры килә. Башта торачы авылында урнашкан терлекчелек комплексында хезмәтен сала. Аннан соң Исәмәт авылында балалар бакчасында пешекче ярдәмчесе, Гүзәл дальнобойщик яктыш кафеларында эшли. Бер эштән дә куркып тормый. Менә инде 2017 елның 17 июленнән башлап Дилбәр Зөфәр кызы безнең Исәмәттәге балалар приютында пешекче булып бик тырышып эшли. Аның пешергән ашларын, ризыкларын балалар бик яратып ашыйлар. Телеңне йотарлык итеп, бик тәмле итеп пешерә ул ашларын. Үзенә йөкләтелгән вазифаны тиешенчә җиренә җиткереп башкара. Эш урынында да һәрвакыт чисталык, пөхтәлек хөкем сөрә. Эшенә бик җаваплы карый, тырыш, җитез, уңган. Камыр ризыкларында тәмле пешерә. Бар эштә аның кулыннан килә. Хөрмәтле Дилбәр Зөфәр кызы, бүген гомер мизгеленең иң матур бәйрәме, хатын-кызның акыл туплаган, асыл, иң күркәм чоры. Киләчәктә дә сәламәтлек, җан тынычлыгы, яңадан яңа куанычлар, мул тормыш телибез без сиңа. Әрнү сагыш белмә, гел шулай шибәр бул, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, күңелле итеп яшәргә һәм эшләргә язсын сиңа. 50 яшь ул күп тә аз да. 50 яшь ул олы юл, төрлесе булгандыр юлда. Юллар җиңел булмый ул. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың, тормышның давылларында аумадың, сыгылмадың. Юбилең белән тәбриклибез.
сәламәтлек теләп, иң элек, һәрбер көнең үтсен бәхет белән, яшә шатлыкларга төренеп. Гомер юлың озын булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, яшәү дәүрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Җиң сызганып хезмәт салган кеше, зур бәхеткә һәр чак ирешә. Тырыш, уңган дигән исем сиңа һәр вакыт килешә. Хөрмәтле, безнең өчен кадерле булган яраткан хезмәттәшебез Дилбәр Зөфәр кызы, сине юбилең белән тәбрикләп, киләчәктә гаилә шатлыгы, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын, туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгендә, картаерга һич тә ашыкма. Иң изге теләкләр белән Исәмәт авылындагы социаль приют бүлекчәсе коллективы. Без дә изге теләкләргә ихлас кушылып, җир йөзендәге барлык изгелекләрне, дөньяның бар матурлыгын, көннәрнең иң яктысын, сәламәтлекнең иң ныклысын, уңышларның иң зурысын сезгә теләп калабыз. Хөрмәтле юбилярыбыз Дилбәр Зөфәр кызы. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны
истесең, алған ғөміріңде тек сиңа Құдайым бәхетле елларны істесін. Алған ғөміріңде тек сиңа Құдайым бәхетле елларны істесін. Бәхетле елларны істесін. Әлгі